2022 жылғы Татарстан бюджеті проекттан 25 октябрда Дәулет сайты бірінші оқылышта қабыл еткен еді. Екінші оқылышқа шығарылғанша бір ай ішінде аңа 500-ден артық түзетме әзірленген. Міне алар 500 биттен артып кете. Кірім үлішіне де, шығым үлішінде де шағылыш тапқан, шулай қытлық бірнеше тапқыр арта. Нәтижеде 2022 жылда кірім 300 миллиард, шығым 324 миллиард сум көтілі, қытлық 24 миллиардқа жетті. Оның артуы Татарстанның федераль программаларда қатнашуы білен бәйлі. Чөнки Мәскеуден теге яки бу проектқа ақша берсінлер үшін республика қазынасынан да үлеш чыгарга кирәк. Общие объемы федеральных средств с учетом поправок в 2022 году Без келесі елға түрлі федераль программаларына финанслау үшін ил қазынасынан 54 миллиард сум ақшаларға тиешбіз. 3 миллиардны республика бюджетінен үзебез төлейбіз. Шуңа күрә кытлык артты. Республиканың федераль программаларда катнашуы ул шәһәр районнарда социаль биналар төзү, мәктәп, балалар бакчалары, хастаханәләр салу өчен мөһим. Правительство посчитало, Алексей Валерьевич, внимательно. Нам выгодно поддержать и привлечь эти федеральные деньги и искать средства на софинансирование для того, чтобы республика не отстала в своем развитии. Но это потребует, еще раз скажу, огромной работы на уровне правительства, на уровне муниципалитетов, городов и районов нашей республики с тем, чтобы этот напряженный бюджет был исполнен. Бюджетка төзәтмәләр буенча депутатларның сорауы булмады. Проектна күпчелек хуплый. Принимается. Бюджетны кабул иткәч тә депутатлар санитар-эпидемиология хәл турындагы федераль канун проектына карата үз мөнәсәбәтен белдерде. Дәүләт думасыннан килгән яңа закон проекты санитар-эпидемиология хәл кискен булганда төбәкләрдә яшәүчеләргә бары тик прививка ясату яисә авырганлыгы турындагы QR-код белән генә хезмәт күрсәтү мөмкинлеген бирә. Сертификаты булмаганнарны чарага кертү тәртибен төбәк хөкүмәте хәл итә диелә. В случае принятия федерального закона... Кабул ителгән чиракта бу федераль закон үз көченә керә һәм бу чикләүләр 2022 елның 1 июненә кадәр гамәлдә булачак. QR-кодларга карата безнең депутатларда төрле фикерләр яңгырады. Каршы чыгучылар да булды, төзәтмәләр өстәргә кирәк диючеләр дә, чит илләр тәҗрибәсеннән чыгып, хуплык дип яклаучылар да. Каждый день приходит информация об умерших. Көн сайын үлүчләр турында шул исәптән танылган кешеләрнең вафат булуы турында мәгълүмат алабыз. Безнең илдә дә, чит илдә дә шул ук хәл. Кешеләр көчле авырый. Моның турында онытырга ярамый, шуңа күрә мин бу канунны хупларга тәкъдим итәм. Лет 10 что ли тому назад было введено обязательное использование ремней безопасности. 10 ел элек безгә автомобильдә иминлек каешын мәҗбүри тагуны керткәндә дә халык ризасызлык белдерде. Аны такса да пассажирларның юл һәлакәтенә очрау куркынычы бар. QR-кодлар керткәч тә шулай ук. Прививка ясаткан кешенең дә авыру мөмкинлеге бар. Тик ул исән кала. Вакцина булмаса, безнең белән хәзер нәрсә булыр иде? Безгә бу канун кирәк. Социаль сәясәт комитеты башлыгы Светлана Захарова бу канунга каршы тавыш бирүчеләрне кызыл зонага алып барып, андагы хәлне күрсәтергә чакырды. Бүген Татарстан хастаханәләренең ковид бүлекләрендә 16 мең табиб эшли. Аларның бу канунны яклап чыгасында шигем юк ди ул. Они бы с удовольствием написали бы эти запросы за. Но им некогда. Они спасают жизни наших с вами граждан. Жизнь любого человека нам очень дорога. Пусть даже если, как некоторые считают, немножко ущемляются права или ограничиваются в какой-то мере, мы только из благих намерений это делаем с вами. Сохранить жизнь. Парламент федераль канун проектын хуплап тавыш бирде. Феруза Мәчитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.